Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hürmetli din kardeşlerimiz. Sizge Yerdem Milli İslam Hayriye Fondu'nun turmuşundağı tüp vakıgalar turunda silevşi video jurnalının şirattağısın təqdim etəbiz. Noyabr ayı Yerdem Fondu için vakıgalarga bay buldu. Yerdem Hayriye Fondu жетекçileri hem hizmetkarları Dubayda tolerantlıqqa bağışlanan jeyinda qatnaşıp fondның hayriye proyektlerin təqdim etdi. İşitmevçiler hem naşar işitüşçiler için tırnakları kursları tamamlanıp küpte ötmedi. Arabada hem koltuk tayaklar bilen yürüyüşçiler için DCP diagnozlu kişiler için bir-birimizge bulaşık sosyal proyekti başlanıp gitti. Әлеге proyekt bir yıl davamında Россия Federasyası Prezidenti grantı hesabından finanslana hem fizik mümkünlikleri şekli kişilerge zor mümkünlikler bire. Bu hakta aldığı bir neçe minutta. Noyabr ortalarında Tatarstan Respublikası Prezidenti Rüstem Nurgaliyoğlu Minixanov жетекçiliğindeki resmi delegatsiya Birleşken Garip Emirlikleri'nin Dubay şəhərində 2-ci Bütün Dünya Tolerantlıq Sammitində qatnaşdı. Әлеге жиынға Yerdem Milli İslam Hayriye Fondu жетекçiligi, Tatarstan müftiyinin sosyal meseleler boyunca kengəşçisi, Yerdem Fondu Soveti reisi İldar Hazret Bayezidov, fond prezidenti İlham İsmailov hem fond hizmetkari Feniz Mingareyev şaqırılı idi. Yerdem Fondu vekilleri sammitda Yerdem Milli İslam Hayriye Fondu'nun türlü yönelişlerdeki sosyal proyektlerini təqdim etdi. Her bir kişiden nindidir gıbret ala. Avru kişi, selamet kişiden, selamet kişi avru kişiden. Çünkü koy vaxtını qarıysın, avru kişide şunday көп bereket. Alar bir-birsine şunday yardımcı. Например, selamet kişi mümkün utip ketirge, avru kişi ulali özü de kalaskada nişik kına yeri ulanırga buluşa. Anlarsın көп түрлі аврулар мында, например, ДЦП аврулар, опорно-двигательный аппарат у кого эшләми, колясочниклар көп. Менә мен карыйм, рухлары шундый нык кайбер кешенең шундый зәгыйф, но алар менә көчле кешегә карап канатланалар. Biz oktyabr ayında Yerdem Hayriye Fondu'nun bir-birimizge bulaşık sosyal proyektinin Россия Federasyası Prezidenti grantın atıuын haber etken idik. Bik küplerinin dünyasını özgertken, hıyallarının turmuşqa aşuuna sebepçi bulgan әлеге proyekt bir yıl davamında 2020 yılının dekabrına kadar Prezident grantı hem Yerdem Fondu'nun öz işiğanakları hesabına finanslanacak. Şuşa şartlarda birinci Türkmen kursantlar 30'dan artık kişi 18. noyabrdan alıp 1. dekabrga kadar bilim aldı hem tırnaklanu uzdı. Bir-birimizge bulaşık sosyal proyektinin prezident grantı hesabına turmuşqa aşırılığına bağışlangan matbuat uçraşuı ise 20. noyabrda ötdi. Әлеге uçraşuda Yerdem Hayriye Fondu Prezidenti İlham İsmailov haber etkençe, Россия Federasyası Prezidenti grantı Yerdem Fonduna arbada hem koltuk tayakları bilen yürüyüşçiler, DCP diagnozlu kişilerini tırnaklandırıda faydalana turgan material texnik bazını yanartırga, oku-okutu programmasını kızıklırak iterge mümkünlük bile. Proyekt kısalarında Россия Federasyası Prezidenti grantı hesabına Rossiyanın türlü tübeklerinden 100 kişiye 5 terken bilim biru hem tırnaklandırı kütüle. 17 yaştan uzgan tırnaklarını uzuşular için barısı da boşlay. Okutu tırnaklandırı üzerinde yaşayan, tuqlanğan için tülisi yok. Bilim alu, psikologik, meditsina hem yuridik yerdem görsətü de boşlay. Tırnaklarını uzuşularını azata kelüşçiler yerdemge muhtaç bulsa, onlarga da boşlay. Fizik mümkünlikleri şekli kişilerini tırnaklandırı, cemiyetinin mühim buruşu. Bir-birimizge bulaşık proyektinin жетекçisi, Yerdem Milli İslam Hayriye Fondu'nun okutu tırnaklandırı üzerine direktörü Melike Gilmeddinova tarafından tırnaklandırı kursları için unikal metodik işlendi. Bir-birimizge bulaşık proyektinin maksatı fizik mümkünlikleri şekli kişilerini arabada hem koltuk tutayıkları bilen yürüyüşü avrularını
ДЦП диагнозлы кешеләрне тернәкләндерү курслары ярдәмендә тормышка җайлашырга һәм үз урынын табарга, үзләрендә булган җитешсезлекләрне ничек бар, шулай кабул итеп, башкалар белән уртак тел табып яшәргә өйрәтү. Бу курсларда үзләштерелгән белем һәм күнекмәләр физик мөмкинлекләре чикле кешеләргә тормышларын җиңеләйтергә, төшенкелектән котылырга, тормышка җайлашырга, иҗат белән шөгыльләнергә, физик һәм психологик яктан ныгырга мөмкинлек бирә. 2016 елдан бирле бер-беребезгә булышык проекты буенча курсларда 200дән артык кеше тернәкләнү узды. Иң мөһиме, физик мөмкинлекләре чикле кешеләр дөньяга чыкты. Үз-үзләренә ышаныч артты. Үзен кирәкле итеп хис итә һәм тормышка ябышып яши башлады. Алай гына түгел. Ярдәмдә тернәкләнү узганнан соң аякка басып, башкаларга да ярдәм кулы сузды. Аларга да аяк басарга булышты. Шуларның берсе Мария Миңнеәхмәтова Казанда яши. Хәзер ул социаль проектлар юнәлешендә эшләүче үзәктә эшли. Психолог, мәктәпләрдә инклюзив белем буенча ярдәм хезмәте менеджеры. Мин ярдәмдә шул кадәр игелекле, мәрхәмәтле кешеләрне очраттым. Психологлардан консультация алдым. Университетка укырга кирдем. Психолог миңа күбрәк нәрсә туры килгәнен киңәш итте. Шушы курслар нәтиҗәсендә һөнәри тормыш юлым башланды диде ул. Сөйкле пәйгамбәребезнең Аллаһ матур һәм матурлыкны ярата дигән хәдисе бар. Ярдәм Милли Ислам Хәйрия фондының бер-беребезгә булышык социаль проекты буенча курсларда арт-терапия, кешенең хис кичерешләрен җайга салу, аңа психологик ярдәм күрсәтү юнәлешендә дәресләр алып барыла. Арт-терапия һәркемнең тормышын шатлык белән тутырырга сәләтле һәм шуның белән кадерле дә. Кеше үзенең күңелен борчыган хәсрәт борчуларыннан котыла, аның уй-фикерләре үзгәрә һәм күңеле бушанып кала. Үзе уңай хис кичерешләргә бай дип аңлата психолог Александрина Юсупова. Әгәр кешенең игътибарын матурлык һәм башка уңай күренешләр җәлеп итә икән, бу аңа көч бирә һәм шатландыра. Бер тамчы игелек тә чиксез мөмкинлекләр тудырырга сәләтле икәнлеген онытмасак иде. Иң мөһиме, күңелдә өмет сүнмәсен. Миңа бөтен нәрсә ошый, потому что, например, мин Мәскәүләрдә булдым, чит илләрдә булдым. И карыйм, во-первых, это очень дорого, аны бөтен кеше булдыра алмый, аңлыйсызмы? Ә монда бер нәрсә кеше бер нәрсә түләми, аны шундый хөрмәтлиләр. Менә алар монда килүгә, ничек дип әйтим, очень закомплексованы. Алар ялалар. Ә менә, например, менә мин бүлмәдә, безнең бүлмәдә бер яшь кыз яши. Менә ул әнисаны китерде, и ул үзе генә монда тырыша. Чөнки менә өйдә бит инде һаман анарга булышалар. Ә монда ул самостоятельно бөтен нәрсәсен нитә, и в туалет она самостоятельно ходит. И киенә, нитә, урамга чыга. И у нее прям душа так раскрылась, она так хорошо себя выражает. Беренче дәресләрдә тест, то есть психолог бирә задание, нарисуйте то, что для вас является счастьем, да? У некоторых были просто черные пятна. Это вот говорит о том, что человек вообще вот полностью депрессивный. Причем не только у него, но и у родителей такое же состояние. И бик әйбәт, что менә реабилитациягә киләләр анасы, например, и баласы. Чөнки аларга кайвакытны анасына реабилитация тагында күбрәк кирәк. Потому что ул ауру кеше белән арып бетә. Ә менә монда алар тыңлыйлар психологларны, юристларны, төрле кешеләрне, и алар күрәләр, что они не одиноки. Они друг другу помогают, альхамдулилля, и все равно им становится лучше. Они становятся счастливее. Монда килгән кешеләргә бик зур ярдәм күрсәтелә, чөнки алар беренчеләй өйдә утырмыйлар, дүрт дивар астында дигәндәй. Кешеләр монда сөйләшәләр, кешеләр монда порта барырга мөмкин даже, мисал өчен. Яхшы киңәшләр бирәләр монда.
Massaj biralar misal için. Менә бер көнне матур рәсемләр ясадыгыз, анасын кымнан әйберләр ясадыгыз. Менә ул нихәтле ярдәм итә сезгә. Onsı da yardım. Misal için tege kayberlerinin kulları işlemi, biraz işletip giderge mümkün. Анасын менә театрларга барасыз, экскурсияларга. Менә өйдә утырган кешегә кирәкме ул? Kirek, конечно, elbette kirek. Çünkü işmasan dünya kuru diyen söz Марат әйтәле менә курсларны тамамлаганда кешеләрнең күңелләре күтәрелеп кайтып китә бит инде рәхәт. elbette, elbette. Көңілләр көтәрелә. Вот. Алга таба яшәргә җиңел. Сәламәтлеге ныгая, чөнки монда көн сайын физкультура ясыйбыз. Шахмат шашка уйныйсыз. Шашка уйныйбыз, тренажерный зал бар монда. Чөнки өйдә утырган кеше кызганычка каршы үзе генә зарядка ясамый. А все понравилось? Все нравится? На занятия хожу, тоже нормально. Тут обучают, как тоже лечение проходим, массаж. Это как, реабилитационный центр. Тут же учат все, обучают. Все понравилось тут. Но сайт хотим делать, научиться делать. А сейчас это, массивы учим пока что. В будущем хочу сайт тоже сделать, свой открыть. А так пока это, код, это, занимаемся этим. Переписываем, пока учимся. Әйтегез әле, нихәтле мөһим ул коляскада утырган кеше өчен. Ул Экскурсияларга чыгып йөрү. это бик кирәкле әйбер. Чөнки, например, кемдер идән чыгала, ә кемнедер идән чыгара алмыйлар. Например, бар монда кешеләр, кем вообще беренче мәртәбә театрда булучылар. Ә монда шуның кадәр организация на таком высоком уровне, это менә ярдәмчеләр шундый күп, потому что коляскадан алып утырту, аны көч кирәк, аны хатын-кыз алып утырта алмый. И монда бөтен нәрсәдән шундый җиңеллек белән бөтен нәрсә эшләнә, и шундый менә кешеләрне яратып эшлиләр. Менә һәрбер кешене кем реабилитациягә монда килде, әгәр дә сорасагыз, только слова благодарности. Быел сикле пәйгамбәрбез дөньяга килгән Рабигуль әввәл ае Казан шәһәренең Киров һәм Мәскәү районнары мөхтәсибәте шул исәптән ярдәм мәчете эчендә вакыйгаларга бай булды. Пәйгамбәрбезне хөрмәтләп искә алу чаралары белән беррәттән мәгърифәт агарту юнәлешендәге чаралар, тарихи мирасыбызны барлау һәм вафат булганнарны искә алу кебек чаралар да оештырылды. Ай башыннан ярдәм мәчетендә имамнарыбыз ястү намаз алдыннан сикле пәйгамбәрбезнең тормыш юлына һәм аның пәйгамбәрлек юлына багышланган тарихлар, кызыклы вакыйгалар һәм мөгъҗизалар турында сөйләде. Ярдәм мәчетендә Мәүлид аен хөрмәтләп 2 тапкыр Мәүлид мәҗлесе үткәрелде. Аның берсе Казан шәһәренең Киров һәм Мәскәү районнары мөхтәсибәте күләмендә уздырылса, икенчесе Ярдәм Милли Ислам Хәйрия фондының химиячеләре Планета Одежда Обувь кибетләр шелтәре җитәкчеләре тарафыннан оештырылды. Мөхтәсибәт күләмендә уздырылган Мәүлидтә Ярдәм фондының ишетмәүчеләр һәм начар ишетүчеләр өчен сөйләшә торган куллар социаль проекты буенча тернәкләнү узган шәкертләр дә катнашты. Ярдәм мәчете имамы Хәбир Хәзрәтхановның сикле пәйгамбәрбезнең ислам динен тараткандагы ныклыгы турында күңелләргә үтеп кирерлек вәгазен ишетмәүчеләр һәм начар ишетүчеләр дә төшенеп утырды. Аларга вәгазне кул ишарәләре белән сурда тәрҗемәче Рәисә Сабирҗанова аңлатып барды. Ишетмәүче һәм начар ишетүче шәкертләр Мәүлид кунакларын бәйрәм белән үз телләрендә котлады. Мәҗлис иминлек сорап, дуга кылу белән тәмамланды.
Ярдәм Милли Ислам Хәйрия фондының химиячеләре Планета, Одежда, Обувь кибетләр шелтәре җитәкчеләре тарафыннан оештырылган мәүлидтә сәламәтлеккә туймаганнар, бер-беребезгә булышыйк проекты буенча тернәкләнү узучылар, мәхәлләнең хөрмәтле абыстайлары һәм аксакаллары, Ярдәм мәчетенең мәктәбендә ислам дине нигезләрен өйрәнүчеләр катнашты. Рабигъул әүвәл айы урталарында мөхтәсибәтебезнең Миргазиян мәчетендә балалар арасында сөйкле пәйгамбәребезнең тормыш юлына багышланган викторина узды. 30дан артык ир һәм кыз бала сорауларга җавап эзләп, Аллаһ илчесенең тормышыннан кызыклы һәм гыйбрәтле вакыйгаларны искә төшерде. Сөйкле пәйгамбәребез тормышы алар өчен сабырлык, мәрхәмәтлелек, ныклык һәм башка гомум кешелек кыйммәтләре буенча үрнәк. Мондый мәгърифәт чаралары ислам диненә тагын да якынайта. Пәйгамбәребез кебек күркәм холыклы булырга этәрә. Ярдәм мәчете хезмәткәрләре һәм мәхәллә халкы, Казан шәһәренең Киров һәм Мәскәү районнары мөхтәсибәте активистлары Казанның Бишбалта бистәсендә урнашкан 16-нчы гасырга караган мөселман зиратында көзге традицион өмәдә катнашты. Зур-зур агачларны кисте, зиратны чыбык-чабыктан арындырды. Өмә Татарстан мөфтиятенең Аксакаллар шурасы ярдәмендә оештырылды. Мөселман зираты аркылыга бетон кыйма белән тотып алынган. Анда мөселман зираты дигән язу язылган. Тагын да эчтәрәк Казан ханлыгы чорының тарихи ядкәре дип язылган таш тора. Бөтен зиратында 5-6 ярым җимерелгән кабер ташын күрергә була. Бөтенрәк ташларның да күбесе алгы якта. Калган ташлар зират территориясендә таралып ята. Зиратта агачлар бик күп. Димәк, һәр агач астында кабер дигән сүз. Пляж янындагы сулык зиратның төп өлешен тәшкил итә. Билгеле булганча, Куйбышев сусаклагычын төзегәннән соң зират су астында калган. Әлеге зиратка 30-нчы, 40-нчы, 50-нчы елларга кадәр җирләнгәннәр дигән мәгълүмат бар. Биредә гарәп язуын белгән бабаларыбыз мәңгелек йортын тапкан инде. Кабер ташлары гарәп язулы, гади генә итеп ясалган. Бу зиратта әмәләр уздырып, аны чистарту гына түгел, архивлардагы метрика кенәгәләрен өйрәнеп, Бишбалта зиратына кагылышлы мәгълүматларны баету, анда кемнәр җирләнгәнлеген ачыклау һәм бергәләп тарихи мирасыбызны тыргызу кирәк. Җәмәгать без бүгенге көндә тарихи урында торабыз. Әлхәмдүлилләһ бу галәмин. Безнең менә бу мөселманнар монда җыелдык, тәртип ясарга уйладык инде. Кызганычка каршы бу эшне безгә 1-2 ел дип әйтергә кирәк, әле башларга кирәк иде. Менә бүген карап торабыз, әлхәмдүлилләһ чистартабыз инде. Ни кызганыч менә борынгы агач төпләре киселгән, шул агач төбендә борынгы кабер ташлары яталар. Димәк, агачны кискәннән соң кабер ташларын алып тикшерү дигән нәрсә булмаган. Ходай кушып, Алла көннәрдә менә шул эшләр эшләсә, бик зур эш булыр иде. Бу безнең тарихи мирасыбыз. Менә Сулякта безнең Идел, Калыбата, Оңгакта безнең Казаныбыз. Бу тарихи урыннар, үзебезнең тарихи мирасыбызны менә шул тыргызсак, безгә үзебезнең яшьләребез дә бик зур рәхмәт әйтерләр иде. Менә шул рәвештә әгәр дә безгә килеп ярдәм итүчеләр була икән, кем анда җыештыра, кем килеп дуга кыла, ул да бик зур мәрхәмәтлек булыр иде. Шулай итеп җәмәгать әйдәгез бергә тарихи мирасыбызны тыргызыйк. Менә монда агач алган икән. Менә монда кабер ташы. Кабер ташы җир астына кискән. Менә монда кем менә бу гарәп фәлән яхшылатканы, алар менә моны укып әйтә дә арулар иде. Нинди мөселманыбыз монда җирләнгән икән. Кайсы елларда. Менә Мондый изге җирләр булай булырга тиеш түгел. Без аны һәрвакыт карап торырга тиеш, һәрвакыт чистартып торырга тиеш. Бит хәлдән килгәнчә менә бүген дә җыелдык, әлхәмдүлилләһ, бергәләшеп. Инде тагы да шулай җыелышырбыз. Безнең зиратларыбыз тәртиптә булырга тиеш. Иншаллаһ, инде монда күмелгән арвахларыбыз, я Раббым, Ходаем, аларның шушы безнең килеп монда җыештырганнарыбыз, укыган дугаларыбыз, я Раббым, Ходаем, аларның рухларына барып җитеп, рухларын шат кылсын. Я Раббым, безләрдән разый булып ятсыннар. Тагын да шулай килербез, җыелышып,
Минемчә чистартырбыз һәм зиратларыбыз тәртиптә булыр иншаллах. اللهم اغفر لنا وارحمنا واهدنا وارزقنا وتب علينا التواب الرحيم برحمتك يا رب العالمين. Hürmetli din kardeşler, sizin için hazırlanan bay iştelikli, köngüllerini nişkerte hem uylanırga itara tırgan video jurnalımız ahırına yakınlaşan. Alda bizning traditsion imam sözü sahifesi kete. Biz sizden bilen sağbulaşabız, hem Allah Teala özünün rizalığı için başkarıgan işlerimizden razı bulsaydı degen izgi tilekte kalabız. Bir-birimizge ihtibarlı hem yardımcıl bulsaydı. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Hürmetli cemaat, hamma bizga Alloh subhanahu wa taolaning ulug' salami bo'lsaydi. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Cemaat, bir misolga to'xtalaylik, ham bir asl ma'noni ochiqlaylik hali. Kunlardan bir kunni bir bobay ilgirgi zamonda hajga jiyingan. Ilgirgi zamondagi haj hajar shekilligina bo'lmagan. Mol-mulkatingni to'pladingda Allohga topshirib yo'lingga chiqib, belgili soatlarda borib yetirlik. Yo'q cemaat. Ay boyuna xalq bargan, aylar boyuna xalq qaytgan, әле мал-мөлкәтен гомер буе топлаган. Менә мал-мөлкәте топланып беткәч бер бабайның юлга чыккан. Күпмедер юлның әлешен җәю үткән, күпмедер әлешен атларда үткәндә шуннан соң кимәгә утыргач, ару талуы белән дә, өлкән яшьлеге белән дә якыга тулган. Якыга гына тулган. Сизәди, бер кемдер үзенең күкрәгеннән шушы акча янчыгын тартып ала. Шуннан соң уянып китә дә кычкыра башлый. Кайтарыгыз син хәр минем акчамны. Ансыз мин хаҗ кыла алмыйм, гомер буе җыйган акчам шунда ди. Карый икән күзен ачып. Анда кеше түгел, бер маймыл урлаган. Шуннан соң әйтә икән, кемнең маймылы? Кайтарыгыз, анардан алагыз минем акча янчыгымны. Ансыз хаҗ кыла алмыйм ди. Кимәне йөртүче әйтә. Ул бабай минем маймылым. Әмма күләсеңме инде биеклеккә менеп кунаклаган. Тукта төшкәнең кедек ди. Шул арада маймыл нишли, акча янчыгын шишеп та җибәрә. Bir тимер тәңкәне бабайга ташлый, берсен суга бәрә. Bir тимер тәңкәне бабайга ташлый, берсен суга бәрә. Шулай итеп урталай бүлеп бетергән. Шуннан соң бабай башына ябышканда әйтә икән: "Хай Аллам, бу минем гамәлемнең нәтиҗәсеме? Гомер буе акча топладым, мал-мөлкәт җыйдым, сөт сатып, табышым күбрәк булсын дип, сөткә су кушканым" дип хәбәр салган. Димәк, җәмәгать нинди нәтиҗәгә килә алабыз? Алла Субхана Тәгаләнең әмере: Мал-мөлкәтегезне хәлал рәвештә таба белегез, тапкан малыгызны дөрес юлга, дөрес гамәлләргә сарыф итә белегез дигән әмере түгелме? Шуңа күрә һәммәбезгә дә малыбызны хак рәвештә табуыбыз, тапкан мал белән хак рәвештә гамәл кылуыбыз насип ва мисыр булса иде. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.